إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له واشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له واشهد أن محمدا عبده ورسوله يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما أما بعد Барча мактау хәмед сәнәләр безне юктан бар кылып, төрледән-төрле нигъмәтләре белән безне сөендереп, шатландырып торган, шушы галәмнәрнең тәрбиячесе, идарәчесе булган Алла Сүбхәнә вә Тәгаләнең бер үзенә генә тиешле. Түребездән чыккан салават шәрифләр дә рәхмәт өчен җибәрелгән, җәннәт белән җәһәннәм юлын безгә бәян кылган, хәләл белән хәрамны аерырга өйрәткән пәйгамбәребезнең рухына, әһлүл бәйтенә барып ирешсә иде. Әлхәмдулилла, Аллаһы Тәгалә рәхмәте белән шушы мөбарәк атнаның иң хәерле көненә ирештек. Шушы көндә иң беренче үземне, аннан соң сезне тәкъвалыкка чакырам. Аллаһы Тәгаләнең әҗер-савапларын өмет итеп, игелекле, хәерле гамәлләр кылырга һәм Аллаһы Тәгаләнең газабыннан куркып, гөнаһлардан тыелырга. Бары тик шушы тәкъвалык белән генә без Аллаһның рәхмәтенә ирешеп, бу дөньяда да бәхетле була алабыз. Һәм шушы тәкъвалык сәбәпле генә без Аллаһның рәхмәтенә ирешеп, җәннәтле була алачакбыз. Менә әлхәмдүлилләһ, Аллаһ Субхану ва Тәгалә Адәм балаларына шушы динне бу дөньяда рәхәттә, бәхеттә яшәсеннәр өчен җибәргән. Һәм шушы кануннарны, шушы Коръәндәге кагыйдәләрне Пәйгамбер саллаллаһу үзе юл үзенең үрнәгендә күрсәткән хәдисләрне дә бары тик адәм баласына файда өчен генә җибәргән. Һәм чынлап та җәмәгать, әгәр дә адәм балалары менә шушы Аллаһ Тәгалә бездән таләп иткәнне, пәйгамбәребез күрсәткәнне без үтәп яшибез, яшибез икән, чынлап та җәмәгать җәмгыятьтә тотрыклык, бәхет булыр иде. Менә шуларның берсен дә пәйгамбәр саллаллаһу бүген бер берничә күркәм хәдисен карап китәсе килә. Шушы хәдисләрдә дә менә җәмгыятьтә кеше өлфән мәхәббәт белән бер-берсен хөрмәт итеп яшәсен өчен менә шушы хәдисләр җитми безгә. Әйе, без аны бәлкем ишеткәнебез дә бардыр. Әмма гамәлдә бик кулланырга ашкынмыйбыз. Һәм җәмәгать менә шушы хәдисләрне генә без тормышыбызда куллансак иде, көнчелек, бер-береңә карата нәфрәт бетерие. Ул да булса җәмәгать, менә иң беренчесе Бухари һәм Муслим җыентында килә торган хәдис. Пәйгамбәребез әйтте: "Ла юъмину ахадукум хатта юхибба ли ахихи ма юхиббу ли нафсихи" ди. Берегез дә иман китермәс ди, үзенә теләгәнне, үзенә яратканны, үзенә сөйгәнне башкаларга да яратканчыга, сөйгәнчегә хәтлек ди. Нәрсә дигән сүз бу җәмәгать? Әйе, бу имансыз булыр дигән сүз, теге иманның төп нигезен сызып ата дигән сүз түгел. Юк. Ә тулы камил иманлы булмас ди берегез дә ди, үзенә теләгәнне кардәшенә теләгәнчә хәтлек. Менә җәмәгать чынлап та, менә бу карагыз, нинди бик уйландыра торган хәдис. Менә без һәрберебез үзебезгә яхшылык телибез, шулай бит? Тәмле ризык, зур йорт, яхшы машина. Шул ук вакытта, әгәр дә без камил иманлы булса, без аны күршебезгә дә, дустыбызга да, туганыбызга да теләр идек. Әмма гадәттә безнең күп вакытта икенче төрлерәк килеп чыга шул. Шулай бит, күршебез яңа машина алып кайтты икән, нишләп ул алып кайтты? Миңа һаман юк. Өен ремонтлап чыкты икән, кара, ремонтлап чыкты, каян акча алган икән, кызыксына башлыйбыз, шулай бит, урлады микән, талады микән, тегендә хәйләләп шабашка ясады микән, гел начар уйларга тотынабыз, шулай бит. Шатланасы урынына безнең гел монда эчтәге тараканнар котырта башлый, шулай бит. Ягъни көнләшәбез. Әйе, озакка йөрер микән инде бу яңа машинасы, кайчан ватылыр икән, ватылса шатланабыз. Шулай бит. Ә менә хакыйкый камил иманлы мөмин ди, ул ди менә үзенә теләгәнне ди калган кардәшенә дә теләр ди җәмәгать. Һәм карагыз, шушы хәди, бер хәдисне генә алсак, безнең арада шушы көнчелек бер-беребезгә карата нәфрәт, ниндидер көнләшү хисе бетер иде. Вот. Кайбер вакытта бит беләсезме, даже дини нидә дә. Менә үзегез дә күреп торасыз инде, сөйлиләр, берәр күршеме анда, берәр дус ишмә, берәр классташмы намазга баса икән, без бит инде камил иманлы булса, шатланырга тиешбез. Әлхәмдулиллә, бу да иманга килде, Аллаһ Тәгалә күңелен ачкан, намазга басты, ураза тота, мәчеткә йөри дип. Гадәттә намаз укыган кеше дә шул кеше турында әзрәк тел-теш тидерә башлый. Әй, йөргән була инде. Әйе, бер-ике ай укыр да, йөрер дә качыр инде ул, үзенә кирәклеген алыр да дип, шулай бит. Яки авыртадыр ул, даваланганчы укый да, аннары калдырыр инде ул. Әй, ул гомер буе начар гамәл кылды, хәзер инде намазлар укып кына чистарынып бетерәлмәс дип, гел ниндидер нәрсә көнчелек. Даже элементарно шушы дини Мәсләхәттә дә ул шатлана белми шушы кардәше өчен, күршесе өчен, дусты өчен. Җәмәгать, шушы хәдисне без күңелгә кертеп кулланмыйбыз икән, сала алмыйбыз икән, үзебезгә теләгәнне башкаларга. Син үзең җәннәтне телисең икән, син аны күршеңә дә, дустыңа да теләргә тиешсең. Син шушы диндәге бәхет, күңел тынычлыгын таптың икән, син аны туганыңа да, кардәшеңә дә теләргә тиешсең. Әйе, җәмәгать, шуның хәтлек хәзер абсурдный нәрсәләр ишетеләме? Даже менә бер дустым әйтә, өй төзеп, өй сатып алды да инде яңа өй. Ни, туганнарын җыеп әзрәк мәҗлес ясарга булды инде бу. Шуңа хәзрәт бер проблема бар ди. Бер туганыбыз бар ди. Менә ди, туганнар арасында иң теге күз тиерә тора, иң көнчесе шул ди. Менә көнләшә ди. Һәм көнләшү сәбәпле ди, кайбер шундый ниләр була ди, бозым да ясап куярга мөмкин ди. Булды ди, менә алар күп инде алар, әллә 6, әллә 7 туган дигәндәй. Нишләргә икән хәзер ди. Чакырмасам туганлык җепләре өзелә ди. Чакырсам куркам ди, я энә тыгып куярга может, я берәр нәрсә эшләп китергә может ди. Даже карагыз, туганнар арасында да хәзер ниндидер дөньяви матди яктан көнләшү ята. Хәтта араларында була диндә булучылар да. Диндә булып та туганына шатланасы урынына беләбез бит, укыйбыз шушы. Кемнәр шушы хәдисләрне, кемнәр туганлык җепләрен өзә җәннәткә кермәс ди, укый белә. Шулай бит. Ул бәлки шушы хәдисне дә ишеткәндер. Намазга йөргән, мәчеткә йөргән кеше бу хәдисне ишетә. Әмма шуңа карамастан, хәтта туганына да көнләшә. Хәтта туганының да бәхетле яшәвен, яңа йортта яшәвен теләми. Әйе. Хотя үзенең дә тормышы начар түгел. Шулай бит. Йорты бар, машинасы бар, но бәрбер көнләшә. Ә кая соң шушы хәдис? Һәм җәмәгать менә белергә тиешле без үзең генә бәхетле булып булмый. Менә кемнедер бәхетле итмичә син үзең берничек тә бәхетле була алмыйсың. Үзең генә кырыйда калып, бөтенесе начар яшәп, син генә әйбәт яшәр булмый җәмәгать. Без шуны аңларга тиеш. Ә динебез дә әйтә. Иң беренче син тирә-яктагы кешегә яхшылык кылып бәхетле итәргә тиешсең. Менә җәмәгать, шушы хәдисне тагын дәвам итеп, икенче хәдис белән куәтлисе килә. Менә бөтенебез дә инде безгә яхшы муамәлә кылуын телибез, шулай бит? Елмаеп матур гына каршы алуларын, матур гына сүзләр әйтүен, бүләк бирүләрен, әйе, йомшак кына мөгамәлә кылу. Бөтенебез дә телибез, шулай бит? Бөтенебез дә телибез безгә карата юмарт булуларын, ярдәмчел булуларын, шулай бит? Ну, үзебезгә кайтканда бер дә кешене елмаеп бик каршы аласы килми. Әйе, матур сүзләребезне дә жәллибез, бүләк бирергә дә саранлашабыз, шулай бит. Әйе. Берәр ярдәм сорап килсә, бик ашкынып та тормыйбыз ярдәмләшергә. Үзебез сорап килсәк, безгә ярдәм итсәләр, ачу чыга. Ну, безгә сорап килсәләр, ярдәм итәле бер дип, бер дә ярдәм итәсе килми җәмәгать. Әйе. Үзебез телибез, безнең белән юмарт булуларын, үзебез саранлашабыз. Телибез йомшак кына матур мөгамәлә куллан. Үзебез дорфалык белән кеше белән әңгәмә кылабыз. Һәм Пәйгамбер саллаллаху алейһи кара, шушы хадисне тагын шушы хадискә нигезләнеп, икенче Муслим җыентында килә торган хадистә Пәйгамбер саллаллаху алейһи әйтте бит: "Валияти илән-нас аллази юхиббу ан ю'та иләйһи" ди. Карагыз нәрсә ди. Менә кешеләр сиңа нинди мөнәсәбәттә булуларын теләсәң ди, Пәйгамбер саллаллаху алейһи әйтте, үзең кешеләргә шундый мөнәсәбәт кыл ди. Телисеңме син белән күркәм генә, елмаеп кына, матур сүзләр белән генә әңгәмә корын. Иң беренче үзең шундый мөгамәлә кыл. Сиңа телисең яхшылык кыллар, син үзең иң беренче яхшылык кыл. Менә бер әбинең күптән түгел бер мәҗлестә булдым да, бер 90 яшьлек әби килде. Хәзрәт ди, кара әле ди. Чакырып алды да инде. Менә ди мәҗлестә ди, бөтенесенең бер үк теләү ди. Баламны бәхетле генә ит. Әйе, балам яхшы кешегә генә чыксын, яхшылык кына кылсын, бөтенесе баласына яхшы кеше дә чырасын, баласын бәхетле дә итсеннәр диме? Нишләп ди хәзрәт, берсе дә теләми, менә минем бала берәрсен бәхетле итсен ди. Менә минем балам яхшылык кылучылардан булсын ди. Нишләп берсе дә теләми соң? Әзрәк шуның турында вәгазь сөйлә әле ди. Җәмәгать чынлап та шулай бит. Менә без иң беренче үзебезгә сорау куярга тиешбез. Менә бу тормыш күргән 90 яшьлек әби аңлаган, чынлап та шулай. Менә шуны дәлилләп, хәдисләрен, аятларын китереп сөйләде һәм динебездә дә чынлап та шулай. Менә шушы әби этәрде шушы вәгазен сөйләргә дә. Әйе, ә бит тормыш тәҗрибәсе белән әйтә. Һәм Пәйгамбер саллаллаху менә шушы хәдисләрдә безне динебездә дә өйрәтеп калдырды. Иң беренче без үзебездән таләп итәргә тиешлебез. Мин аны бәхет бит. Менә яшьләр килә ха. Менә шунысы кызык име? Хатын хакын беләләр, ир хакын белмиләр. Бигрәк тә яшьрәк малайлар килә. Менә ди, хәзрәт ди, хатын шуны, шуны, шуны тиеш ди, берсен дә эшләми ди. Ә синең хатыңа карата нәрсә тиеш икәнен беләсеңме, әйтем? Ну, белми. Үзенә нәрсә тиеш икәннәрен белә, ә үзе кемгә дә нәрсә тиеш икәнен белми. Җәмәгать, без башта үзебез өйрәнергә тиешлебез. Менә хатын каршында ни хакыбыз бар, шулай бит. Балаларыбыз каршында хакыбыз бар. Без кырыйдан гел тере булып итәргә яратабыз. Бөтен нәрсә тиеш безгә. Әйе. Хәзрәт тиеш, әти-әни тиеш, укытучы тиеш, директор тиеш, авыл советы тиеш, президент тиеш. Ә үзебез нәрсә тиеш соң? Үзебез нәрсә бирергә тиеш? Әйе. Кайбер атта шундый абсурд җитә. Мәчеткә киләләр дә тәһарәтханәне чыга. Тәһарәтханә э, сабын беткән, хәзрәт сабын куярга кирәк. Салфетка беткән. Хәзрәт куярга тиеш түгел, кем беренче күрде, шул куярга тиеш. Чөнки мәчет хәзрәтнеке түгел. Мәчет бөтен мәхәлләнеке. Кем күрде, шул төзәтә. Бездә шундый сорау булырга тиеш. Менә мин нинди файда китердем соң әле, шулай бит. Менә кеше жуына, нитә, сабын бетә анда, салфет беткә, любой нәрсә, лампочка яна, шулай бит. Безнең үзебездә сорау булырга тиеш. Менә мин килдем, кулландым шушы яктылыкны, сабын белән кул юдым. Мин бит инде кулландым. Моны мин бирмәсәм, кем бирә дигән сорау булырга тиеш. Чөнки Пәйгамбер саллаллаху алейһи нәрсә диде? Карагыз, хайрун нас анфаухум линнас ди. Сахабалар сорады да, Я Расулулла, иң хәерле кеше кем ул? Әйт әле безгә дигәч, нәрсә диде? Башка кешеләргә иң күп файда китерүче кеше диде. Ә без гел шушы файда китерүчеләрне эзләп йөрибез. Сабын куючыны да эзлибез, салфетка куючыны да эзлибез, лампочканы алыштыручыны эзлибез, шулай бит. Безнең үзебездә бердә нишләптер сорау тумый. Тукта әле, бу файданы мин дә эшли алам бит. Нишләп әле мин китереп куймыйм? Нишләп әле мин хаман хатынымнан, иремнән таләп итәм, миңа елмаюын бүләк бирү? Нишләп әле мин елмаймыйм? Нишләп әле мин бүләк бирмим? Пәйгамбер саллаллаху нәрсә диде? Әхәббәнас иля Аллаһи анфаухум линнас ди. Аллаһ каршында иң сөекле, иң яраткан кеше бөтенебез дә телибез Аллаһ каршында Аллаһның иң яраткан, иң сөекле бәндәләре булуларын. Шулай бит? Һәм Аллаһ каршында да иң сөекле, иң хәерле кеше ди, башкаларга күп итеп файда китерүче ди. Тиешләрен эзләүче түгел, шулай бит. Шушы үз нәрсә тиешлеген белеп, шуны эшләргә тырышучы. Шуңа күрә менә бу хәдисләр җәмәгать, менә э, андый хәдисләр инде бик күп, бөтенесен инде аны монда гына алып бетереп тә булмый. Менә Э, берсе тагы менә шуны э, Табарани җыентыгында килә торган хәдистә әйтә, "Ва хабба амалу иля Аллаһ азза ва җал суруру Э, юдхилуху аләл муслим ди. Аллаһ каршында ди иң яхшы, иң сөекле гамәлләрнең берсе ди, кардәшенең ди берәр кәефен күтәрү ди, берәр проблемасын чишү ди, әҗәтен каплау ди, яки берәр э, бәла-казага юлыкты икән, шушы бәла-казадан аны арындыру, ярдәм итү ди. Аллаһ каршында шундый кешеләр сөекле ди. Һәм Пәйгамбер саллаллаху алейһи әйтә ич, Э, Аллаһ каршында ди иң сөекле гамәл ди кардәшенең хаҗәте буенча йөрү ди. Хәтта мәчеттә иктикаф кылуга караганда да бу файдалырак аның өчен ди. Шуңа күрә җәмәгать менә карагыз, нинди күркәм хәдисләр. Һәм шуның берсе белән генә гамәл кыла башласак, шулай бит, менә мин нинди файда китердем җәмгыятькә, кешеләргә, күршеләргә, шулай бит. Шушы халкыбызда бәла булган көнчелек әз булса да кимер иде. Чөнки менә бүген халкыбыз шулай бит тилмерә менә шушы көнчелектән, көнләшүдән. Бер-беребез өчен шатлана белмибез. Әйе. Не то что әле күршеңне, туганнар өчен шатлана белмибез. Ә ислам дине бит өнди бер-беребезне сөергә, хөрмәт итәргә, яратырга, шатланырга. Чөнки җәмәгать бүген бар, иртәгә юк без. Иртәме, соңмы, бәрібір китәчәкбез. Менә шушы үлем бөтен нәрсәгә нокта куя. Җеназа укыйлар сиңа, все, бөтен талашуың да, өч тиен өчен нәрсәдер талашу да, каядыр керем бүлү дә, каядыр бер метр җир бүлүше күрше белән, бөтенесе шушы җеназа нокта куя җәмәгать. Берсе дә кирәк булмый. Кирәк була менә шушы кылган, башка кешегә кылган изгелекләребез, файдаларыбыз. Шуңа күрә җәмәгать Мин-мин дип кенә, менә дин өйрәтә эгоист булмаска җәмәгать. Динебез чакыра нәрсәгә? Бердәмлеккә, бер-береңне яратуга, бер-береңә ярдәмләшүгә. Динебез каршы мин-минлеккә, эгоист булуга. Динебез чакыра һәр вакытта да гомумән кешеләр белән җәмгыятькә файда китереп, бер-берсенә ярдәмләшеп, хөрмәт белән яшәргә. Барчабызга да шушы хәдисләр белән инде Гамәл кылып, үзебезгә яратканны башкаларга да яратып, үзебез өчен шатланган башка кешеләр өчен дә шатланышырга Аллаһ Тәгалә насыйп итсен. Үзебезгә нинди мөгамәлә кылуларын телибез, без дә шул кешеләргә шушындый күркәм мөгамәлә мөгамәлә кылып яшәргә Аллаһ Субхану ва Тәгалә тәүфик бирсен. Әйе, бу хәдисләрне укыганда, сөйләгәндә бик җайлы, гамәлдә кылланганда гына бик авыр. Әмма җәмәгать нәфесебезне шулай җайлап-җайлап, әкрен-әкрен генә, бер тамчы, бер тамчы тәрбияләп тормаса, үзгәреш булмаячак. Чөнки Аллаһ Субхану ва Тааля нәрсә ди Коръәндә? Инналлаһ ла югайиру ма биқаумин хатта югайиру би анфусихим ди. Аллаһ Тааля бер халыкны да, бер җирлекне дә, бер кавемне дә үзгәртми ди, ул халык, ул кавем, ул җирлек үз-үзен үзгәрткәнчә хәтлек. Ә бит инде беребез дә теләмибез безгә көнчелек күзеннән карап, бездә булган нигъмәтнең бетүен, шулай бит? Шулай булгач, димәк, үзебез дә теләмик башкаларга начарлыкны, явызлыкны, әшәкелекне. Алла субхана ва тааля үзенең хикмәте белән төрле кешегә төрлечә биргән. Иман дәрәҗәсендә, гыйлем дәрәҗәсендә, байлык дәрәҗәсендә. Әгәр дә без кемгәдер көнләшәбез икән, кемгәдер шушы нигъмәтнең бетүен телибез икән, без Аллаһка каршы чыккан булабыз. Эй Раббым, син дөрес итеп бирмәдең миңа. Эй Раббым, син миңа бирергә тиеш идең дип Аллаһның хикмәтенә каршы чыккан була. Ә бу инде үзе бик куркыныч гамәл җәмәгать. Аллаһ Тәгалә белә, кемгә, күпме, ничек бирәсен. Моны кабул итеп, риза булып алырга гына кирәк. Акулю каули һаза ва астагфируллаһ ли ва лакум мин кулли заммин фа иннаху хуал гафурур рахим.